Республикада коронавируска қаршы вакцина ясау дәвам итә. Шалыдагы зур предприятиелар шул исәптән КАМАЗ заводында да прививканы эш урыннарында ясату оештырылды. Тулырак киләсе репортажда. Эш темпы туктап калмасын өчен КАМАЗда эшләүчеләргә коронавирустан прививканы заводта ук ясыйлар. Вакцинациягә 3500-дән артык хезмәткәр язылган. Иншалла шәһәр сәламәтлек саклау идарәсе белән килешү нигезендә предприятиягә ковидтан 2000 доза вакцина бирелә. Шәһәр поликлиникаларыннан килгән фельдшерлар прививка ясый. Медпунктлар вакцинаны 18 градус талкында сакларга мөмкинлек бирүче яңа суыткычлар белән тәэмин ителгән. Прививка компаниясын бу атнада препарат кайтуга ук башлау күздә тотыла. Еще раз просьба сверить часы, посмотреть готовность. Зур хезмәт коллективларында халык саны буенча шартлар булган урыннарда прививка ясау оештырылды. Беренче чиратта предприятие хезмәткәрләренең үзләре өчен уңайлы булырга тиеш. Вакцинацияны меңләгән кеше эшләгән башка зур предприятиеләрдә, катыргы кәгазь комбинатында, Темпо, азык-төлек һәм төзелеш индустриясе компанияләрендә дә оештырырга ниятлиләр. Шул вакытта шәһәр поликлиникаларында да прививка ясау дәвам итә. Башта бөтен әзерлек эшләре башкарылды. Прививка сатучылар төркәлеп тора. Менә вакцина килүен көтәбез. Вакцинациягә язылучыларны чакырта башлыйбыз. Республика халкы турыдан-туры эфирда вакцина сатуга бәйле сорауларын бирде. Экспертлар тематик онлайн кабул итү үткәрде. Искәртеп узабыз. Хәзер татарстанлылар бушлай һәм ирекле рәвештә Спутник прививкасын ясата ала. Март башында республикага Эпивак корона дозасы кайтырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Татарстан яңалыклары, Чаллы.